достым. Кара әле, ни кадәр күп уенчык. Әйдә, бергәләп аларның исемнәрен дә өйрәник. Нәрсә бу? Туп. Афәрин, дөрес әйттең. Бу туп. Ә бу нәрсә? Бетерчек. Дөрес. Бу бетерчек. Бу нәрсә? Очкыч. Афәрин, бу очкыч. Нәрсә бу? Паровоз. Нәкъ шулай. Бу паровоз. Ә бу нәрсә? Курчак. Дөрес. Бу курчак. Бу нәрсә? Машина. Афәрин, бу машина. Нәрсә бу? Сикергеч. Нәкъ шулай. Бу сикергеч. Ә бу нәрсә? Шалтыравык. Дөрес, Афәрин. Бу шалтыравык. Нәрсә бу? Барабан. Дөрес әйттең. Бу барабан. Ә бу нәрсә? Аю. Афәрин. Бу аю. Син барысын да дөрес әйттең.